Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова. Бүгінгі шығарылышта. Молларның да паспортлары булачак, район хуҗалыкларында терлекләрне чиплаштыру башланды. Урамнар якты, юллар төзек, су бар. Халык җыеннарыннан безнең репортаж. Сөйдергән дә тел, биздергән дә тел. Китапханәчеләр туган телгә мәхәббәт тәрбияләү турында фикер алыша. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Малларның паспортлары булачак. Туган агрофирмасында малларны чиплаштыруга кирештеләр. Чиплаштыру тәртибе турында Лилия Шәймиева репортажында. Комплекста 1002 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Шуның 400 башы савым сыерлары, калганнары тоналар, буаз тоналар һәм бозаулар. Ел башыннан агрофирмада чиплаштыру процессы да башланып китте. Бүгенге көндә комплекста 22 бозау яңа алкалар такты. Бүгенге көндә безнең 1000 баш терлек бар. Мин инде ай сайын аларның контролен дуйка алып барабыз, инде ай сайын үлчибез без аларны. Менә бу декабрь азагында инде безнең яңа чиплар кайтты. Без инде аларны куя башладык. Яңа туган бозауларга инде чибы да, биркесе да яңа төрле. Ну, сделали пока 22, вешаем только на телочек, а бычкам обычные бирки, потому что бычков мы, как правило, продаем. Вот это вот номер чипа, а вот это ушной номер, вот он, 5 цифр. Вот у теленка. И отчитываемся на ветстанцию. Чиплар агрофирмага республика ул хуҗалык һәм азык-төлек министрлыгыннан былтыр декабрьнең соңгы көннәрендә 100 дәнәдә кайткан булган. Мал турында булган барлык мәгълүмат шушы чипта сакланачак. Димәк, терлекне суеп сатуга чыгаргач та мал турындагы мәгълүмат сатып алучыга билгеле була дигән сүз. Мин фермада бизо карашып эшлим. Без бизоларны 3 мәртәбә ашата, 3 мәртәбә сүт ясап җитәбез. Аларны береке бала кебек карап үстерә кирәк. Тырышып эшлибез. Туганьяк агрофирмасында күптән түгел генә туган бозауларның һәммәсе дә түбәле кечкенә зәңгәр төстәге бүлмәләргә урнаштырылуын күреп кайттык. Бүгенге көндә агрофирманың Югары Табын авылындагы сөтчелек комплексындагы савым сыерларыннан көнгә 6150 литр сөт савып алына. Агрофирма хезмәтчәннәре яңача исәп-хисап эшетерлекне шалып сатуга чыгарганда ярдәм итәр. Мал табибларына да җайлы булыр дигән фикерне җиткерә. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл халкын электән борчыган мәсьәләләр хәл ителде кебек. Урамнарда яктырткычлар куелган, юллар кардан чистартылган, су бар. Бу проблемалар бетте дигән сүзме? Авыл ничек яши? Әлеге сорауларга җавапны авыл җирлекләрендә баручы җыеннарда табарга мөмкин. Беренче булып халык алдында Рус Шуган авыл җирлеге башлыгы хисап тотты. Шул хакта Мөнира Арсланова сюжетында. Рус Шуган авыл җирлеге башлыгы Альбина Басурина узган елгы эшчәнлекне яктыртты. Җирлектә халык саны кимегән. Эш яшендәге 317 кешенең яртысы шәһәрдә. Милек салымы тулысынча җыелмаган, җир салымы арттырып үтелгән. Сыер саны кимү сөт бәясенең түбән булуы белән аңлатыла. Вячеслав Якимов агростартап программасында балык үрчетү проекты белән җиңгән пандемия сәбәпле акчасын ала алмаган. 18 үз мәшгуль авыл яшәешенә дә өлешен кертә. Педагогик коллектив бүген авыл мәгарифе тарихы музеен булдыру буенча да эшли. Җирлектә пневмония белән 24 кеше авырган, берсе үлгән. Пандемияга карамастан мәдәни һәм спорт тормышы тиешле югарылыкта. Үзара салым акчасын җыю 100%-ка үтелгән. Юлларны карау, чүп үләннәрен чабу, урамнарны яктырту шул хисапка эшләнгән. Планнан тыш мәктәп һәм мәдәният йорты өчен аерым су скважиналары ясалган. Планлаштырылган эшләрдән балалар майданчыгы төзисе, янгын сөндерү техникасы гаражын ремонтлыйсы бар. Планируем провести следующие работы. В Старой Татарской Смыловке Островки зимне-летнее содержание дорог, также обслуживание уличных фонарей, в Русском Шугане зимне-летнее содержание дорог, обслуживание уличного освещения, скос травы, спил деревьев, закупка фонарей для уличного освещения, игровая площадка для катания на велосипедах, роликах, скейтбордах, наем разнорабочих для нужд благоустройства, ремонт пожарного депо, обслуживание кладбища, ремонт внутрипоселковых дорог. Баланлы авыл җирлегендә эш яшендәгеләр 342 кеше, 19 кеше районда, 53 еракка китеп эшли. 8 эшмәкәр 19 кешене эшли иткән. Намус агрофирмасында сезонлы эштә 10лап кеше, 600 гектарлап пай җирен җирле ир-егетләр эшкәртә ди авыл җирлеге башлыгы Илүсә Исламова. Пай җирләреннән файдаланган өчен 294 пайчыга шөр сентнер исәбеннән 972 центнер арпа таратылды. Пай налогы өчен 228 мең сум акча кире кайтарылды. Шулай ук пай җирләрнең үзләре
Шулай ук пай җирләрен үзләре алып, чәчеп, урып, шөгыльләнгән егетләребез бар. Алар 600 гектар чамасы җирне үзләре эшкәртә. Баланлы мәктәбе ремонтлануын авыл халкы ел вакыйгасы дип бәяли. Клубны да мәктәпкә күчерү күңелләренә хуш килгән. 2 фельдшер акушерлык пунктының Шуганкадагысына фельдшер кирәк. Үзара салым акчасына Баланлының Үзәк башнясына реконструкция ясалган. Шуганкада ремонт эшләре булган. Шулай ук юл ремонты, чабу, җыештыру эшләре, урам утларын карау һәм башка эшләр башкарылган. Баланлыда югары очның су башнясын ремонтлыйсы, яшьләр урамында юл ремонтын башкарасы, Шуганка зиратында будка эшлисе, мәктәбен ремонтлыйсы бар. Авыллар аларның кешеләре турындагы истәлекләрне мәңгеләштерү максатында эш бара. Әйткән аяныш итеп теге ачылып әйткән сүзләреннән дөрес итеп кабул итәргә кирәк, чөнки один поле воин. Әгәр дә җирлектә бүген аңа ярдәмче булмаса, әгәр дә инде актив булмаса, бөтенебез нәрсә өмет итеп көтеп ятсак, бер нәрсә эшләмичә, ул теге урыс ялкауларның әкиятләрендә генә бар. Ике җирлектә дә җыелышларда район башлыгы Рамил Муллин катнашты. Үз чыгышында ул районның социаль-икътисади торышы хакында сөйләде, быелга куелган бурычлар белән таныштырды. Бердәм булып, җәмгыять кануннарын үтәп, рухи дөньяга да илтифат итеп яшәү кирәклеген ассызыклады. Мөнирә Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Яңаусы һәм метроял җирлекләрендә дә җыеннар узды. Анда район башлыгы Рамил Муллин, хокук саклау органнары, мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау бүлекләре җитәкчеләре катнашты. Җыеннардан Әлфинур Нугманова репортажы. Яңаусы авыл җирлеге өчен узган ел үлем очракларының нык артуы белән истә калыр мөгаен. Ел дәвамында 13 кеше бакыйлыкка күчкән. Шунысы сөендерә, былтыр бер пар гаилә корган, 4 сабый туган. Җирлектә 21 ел инде Нуртдинов крестьян фермер хуҗалыгы эшли. Аның карамагында 3258 гектар сөрүлек җир исәпләнә. Җирлекнең 12 кешесе анда үзенә эш урыны тапкан. Моннан тыш авыл җирлегендә теркәлеп эшләүче 6 шәхси эшмәкәр бар. Нуретдинов Рафил Гилемнурович үзенең ярдәменнән ташламый, алар безнең кышкы юлларны кышкынегел чистартып торалар, трактористларына да үзенә дә бик зур рәхмәт, бик чиста матур итеп эшлиләр быелгысы елны. Хайруллин Илдар да безгә гел булышып тора, чишмәләрне ремонтлауда матди ярдәм күрсәттеләр быелгысы елны. Авылларның социаль йөзен үзгәртүдә, тормыш итү өчен уңай шартлар тудыруда халыктан җыелган үзара салым акчасының файдасы бәхәссез. Яңавысыда аны узган ел 300 мең сум күләмендә җыйганнар. Дәүләт субсидиясе белән ул 1 500 000 сумга җиткән. Әлеге средстваларның бер өлеше Совет урамының аерым участокларын ремонтлауга тотылган. Мәдәният йортына сәхнә киемнәре тектергәннәр, жалюзи алганнар. Юлларны тоту, шишмә ремонтлау, төзекләндерү эшләре башкарылган. Усылылар масса күләм спорт чараларында да сынатмый. Кышкы спартакиадада бронза медаль алганнар. Пенсионерлар арасындагы бәйгеләрдә дә җиңү яулаучылар шактый. Мәдәният йортын кирәкле җиһазлар белән тәэмин итү бара. Хәзерге тормыш элеккеге тормышка караганда монда үзгәрде. Элекке юллар юк иде, күперләр юк иде. Медпунктлар, мәктәпләр иске иде. Бу бер 2 ел эчендә юллар салынды, урамнарда да юллар бар, күтәртелгән. Мәктәп яңартылды. Метроял җирлеге халык саны буенча зурлардан санала. 5 авылда барлыгы 1087 кеше яши. Аларның яртысыннан күбесе эш яшендә. Җирлек тулы канлы тормыш белән яши. Биредә авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү һәм кышчылык белән шөгыльләнүче 14 крестьян фермер хуҗалыгы исәпләнә. Төзелеш материаллары җитештерү, тимерчелек, халыкка сәүдә хезмәте күрсәтү белән шөгыльләнүче кеше эшмәкәрләр дә шактый. Үзара салым акчасы җәен һәм кышын юлларны карап тотудан тыш, урам юлларын ремонтлауга, канауларны тирәнәйтү, авылларны төзекләндерүгә юнәлдерелгән. Ел башынан нәрсәләр планлаштырылган, барысы да үтәлде. Инде мәктәпнең эшчәнлеге әйбәт кенә, тәрбия учагы булган мәчеттә эш әйбәт кенә. Тагы бер куанычыбыз, мәчетебезне инде яңа баштан икенче төрле ягылу, җылыту системасы үзгәртелде. Шакиров Асирның бик яхшы хезмәте, чөнки бер сөйләүсез ул шушы җылыту системасын үзгәртте. Ике һөнәрчебез Хайруллин Таһир белән Сафаргалин Рөстәмнәр шул җылыту системасына бүлмә ясап бирделәр.
Метрей авыл җирлеге халкы тупланган, актив булуы белән дә башкаларга үрнәк. Бердәмлек аларга үзешчән сәнгатьтә дә, спортта да җиңүләр китерә. Метрейлеләр ничә еллар инде кышкы спартакиада уеннарында призлы урыннарда баралар, абсолют чемпион исемен алалар. Бер караганда бар да әйбәт, бар да яхшы кебек. Шулай да җыенда сорау тәкъдим җиткерүчеләр күп булды. Зор проблема Салавыз Мухан авылында безнең элекке мәдәният йортының җимерек хәлдә, бер мискин хәлдә торуы. Моны сүтә башлаганнары хәзер 2 елга якын вакыт үтте. Ул яртылаш җимерелгән, авылның нәкъ уртасында тора. Салавыз Муханда ныклап эшли торган бер кибет тә юк. Шәхси кибетләр бар, ләкин инде аларда үзегез белгәнчә халык өчен кирәкле товарлар сатылмый. Шул Җыенда күтәрелгән мәсьәләләрнең күбесе җирлектә үк хәл ителерлек юк исә, аларны вакытында хәл итү ягын гына карарга кирәк. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Оешма предприятиеларда да узган елдагы эшчәнлек буенча отчет җыелышлары уза. Район эчке эшләр бүлегендә узган утырышта район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов катнашты. Утырышта прокурор да, район суды вәкилләре дә бүлек эшчәнлеген яхшыртуга кагылышлы мөһим мәсьәләләрне күтәреп чыкты. Эшлекле тәкъдимнәр дә җиткерелде. Теманың дәвамы алдагы репортажда. Эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Гатауллин еллык эшчәнлеккә тәнкыйди күзлектән чыгып анализ ясады. Ел дәвамында караклык һәм мошенниклык буенча кылынган җинаять эшләре тулысынча ачылып бетмәгән. Кешеләр үлеменә китергән юл транспорт һәлакәтләренең артуы да гомуми эшкә кара тап булган. Җинаять белән бәйле эшләрнең прокуратура һәм суд органнары тарафыннан кире кайтарылуы да арткан. Бу уңайдан район прокуроры Данис Әхмәтҗанов бүлек хезмәткәрләре эшчәнлегенең сифатын күтәрү бурычын куйды. По вине сотрудников ГИБДД, в связи с тем, что материалы не были своевременно направлены, истекли сроки давности привлечения к административной ответственности, виновное лицо было освобождено от ответственности, которое совершило. А именно по той причине, что сотрудник полиции ГИБДД не направил материал своевременно. Беркемгә дә сер түгел, район узган ел үлемгә һәм имгәнүләргә китергән авариялар саны буенча антирекорд куйды. ЮХД бүлеге җитәкчесе Айнур Хайретдинов моңа китергән сәбәпләргә тукталды. Аварияларның күбесенә исерек шоферлар сәбәпче диде ул. 17 юл транспорт һәлакәтенең 5-сендә автомобиль йөртүчеләрнең исерек булуы ачыкланган. Ел дәвамында автотранспорт белән исерек хәлдә идарә иткән 97 шоферга административ беркетмә төзелгән. Юлларда иминлекне тәэмин итүдә участок инспекторларының да уяулыгын арттыру кирәк диелде сөйләшүдә. Аларны алкотестер белән тәэмин итү, машиналарына видеорегистратор урнаштыру мәсьәләсе дә күтәрелде. Полиция хезмәткәрләренең үз белемен күтәрү мөһимлеге дә сызыкланды. Мы должны заниматься саморазвитием, повышать свой профессиональный уровень, и поэтому, чтобы нам таких претензий не было. Претензии к нам из-за какой-то запятой – это претензии к целой системе прогресса. Поэтому вы должны это понимать. Где-то участковый не доработал – это пятно всем. Хокук тәртибе сагында озак еллар нәтиҗәле хезмәт куйган бер төркем хезмәткәргә бүләкләр тапшырылды. Биләгән вазифалары буенча дәрәҗәләре күтәрелүчеләр дә булды. Антилон терәк булып торам. Шуңа миңа звание биргәчтен. Тормышта бик зур изман инде, обеда, барбер тырышлыкны күрәләр. Җыелышта күтәрелгән мәсьәләләргә йомгак ясап, районда иминлекне, оператив вазгыятның тотрыклылыгын тәэмин итүдә уңай нәтиҗәләргә ирешү бурычы куелды. Халыкның иминлеген саклау, юлдагы иминлекне саклау, халыкка ярдәм, хезмәткәрләр Аллага шөкер үзләре эшләрен беләләр. Күбесенчә зур тәҗрибәләре бар. Үзләренең вазифаларын беләләр, эшләрен эшли беләләр. Алар исәбе да шулай мотор итеп эшләрен дәвам итсәләр, тәнкыйть безнең якка әзрәк булыр дип уйлыйм. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 19 гыйнварда православие динендәгеләр качману, крещение бәйрәмен билгеләп үтте. Ширкәүдә узган төнге гыйбадәттән соң христианнар бәкедә су кыенды. Бу көнне алар тәнгә сихәт, җанга шифа алабыз, гөнаһлардан, ширләрдән арынабыз диләр. Теманы коллегабыз Лилия Шәймиева дәвам итә. 19 гыйнвар көнне авыл янындагы сулык өстендә ясалган бәки янына бик күп халык җыелды. Мөслимләр белән бергә Җәлил, Бөгелмә районнарыннан, Ярчалы, Түбән-Кама шәһәрләреннән дә кунакка кайтучылар бар иде. Бәки янында полиция, ашыгыч ярдәм һәм гадәттән тыш хәлләрне кисәтү бүлеге хезмәткәрләре кизү торды. Разрешите поздравить вас со священным праздником, с крещением. И хочу выразить огромную благодарность отцу Никите, Вячеславу Николаевичу, вам
что проводит вот такую службу. И живя в районе, где почти 90% татар, вы сумели сохранить все свои традиции и передаете из поколения в поколение. Каждый год в Русском Шугане проходит великий русский праздник – Крещение. В этот день с 18 на 19 января люди приносят воду в церковь, и батюшка ее освящает. И эта вода не меняет свой вкус долгое время, остается освященной. Сегодня праздник Крещения Господня. В данном месте у нас на озере происходит водосвятский молебен, освящение воды. В этот день вся вода, которая идет из природных источников, бывает освященная. Она помогает очень для здоровья. Никита Атакай халыкны бәйрәмле кутлагач күлдәге һәм бәке янына куелган савытлардагы суны изгеләштерде. Тәвәккәлләр курыкмыйча салкын суда коенды. Беренче булып бәкегә Петр Осетрин чумды. Каждый год купаюсь. И что это вам дает? Сдает здоровье. Все, что было плохое, остается в воде. Я на пенсии, купаюсь. Дай Бог еще покупаться. И всем желаю здоровья. Дай Бог всем. Каждый год у нас проходит служба на реке. Уже второй год вот в этом месте. Здесь специально у нас есть родник, в котором делают кипель. Проходит служба, освещают воду. Желающие потом либо умываются, либо купаются. Считается, что вода на целый год здоровье дает. Бәйрәмгә халыкның башка еллардагы караганда күбрәк җыелуының сәбәбе изгеләндерелгән су белән коронавируска да каршы торырбыз дип ышанучылар бар. Кайсы динне генә алма, су ул чисталык һәм сафлык белгесе. Кашману бәйрәмендә җыелган су ел дәвамында төрле авырулардан, күңелсез хәлләрдән саклый дигән ышануда яши. Бу суның бер тамчысы да зур флягадагы суны изгеләндерергә сәләтле икән. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Коронавирус яктыручылар саны арта. Рәсми мәгълүматлар буенча районда COVID-19 коронавирусы белән чирләүчеләр саны 10-тән артты. Коронавируска каршы вакцинация бара. Теләгән һәркем район үзе хастаханәсенә мөрәҗәгать итә ала. Коронавируска каршы прививка ясатырга теләүчеләр күпме? Әлеге сорау белән коллегаларыбыз мөслимләргә мөрәҗәгать итте. COVID-19 каршы район поликлиникасында вакцина ясау башланды. Оны беренче ярдәм булып медицина хезмәткәрләре кадатты. Райондашларыбыз прививкага ничек карый? Үзләре дә ясатачакмы? Аларны тыңлыйк. Чирләп алдык инде, әллә салкын тию булган, әллә нәрсә булган инде. Ну вакцинага әле пока уйлаган юк әле. Ул турыда. Әгәр дә тикшереп инде без чирләдек инде. Әгәр дә миндә антитела табылыр икән, пока ясатмый. Пока врачлар шулай кушает инде. Әгәр дә антитела юк икән, мин фәнигә әйттем, әгәр дә мин бездә ясый башлар икән, беренче мәйтем районда мин ястым. Гомумән бу чир белән мин чирләмәдем, ләкин вакцина ясатачакмын. Һәм чирләргә язмасын. Һәм шуны телим һәр райондашларыбызга. Бу чир белән чирләмәдем, чирләргә дә язмасын. Туганнарым, гаиләләремә бу чир килеп тә, борылып та карамасын. Вакцина ясатмадым, ясатмыйм да. Кирәген санамыйм. Мин коронавирус белән чирләгәндә чирем юк. Мин сынаккан кеше. Сез дә сәламәт булыгыз. Интернеттан күп ниләр укыдым. Отзывлар әйбәт түгел. Шуңа ясатмыйм. Әле менә Акбыенда сөйләшеп торган идек. Бер абзыйны күрдем, ул әйтә, ясаттым ди. Шират бармы? Әйтәм, шират юк ди. Әйтәм, ладно, значит, иртәгә мин тоже бар исәп барга инде. 18 яшьтән өлкән һәрбер кеше ясата ала. Ләкин бу процедураны үткәрү-үткәрмәү кешенең үз иркендә. Ясатырга теләүчеләр алдан үзләренең участок табибларына язылып куярга тиеш. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына старт бирелде. Туган телләр елы мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре алдына аерым бурычлар куя. Район үзәк китапханәсендә узган семинар киңәшмәдә үсеп килүче яшь буында туган телгә мәхәббәт тәрбияләү мәсьәләсе үзәккә куелды. Теманың дәвамы алдагы репортажда. Туган тел язмышы бүген кайсы гына милләтне борчымый икән. Үз ана телебезгә мәхәббәтне кичкенәдән тәрбияләү кирәклеген һәрберебез аңлый кебек. Әмма заманага сылтау итеп күп нәрсәләрне кулдан ычкындырабыз. Балаларыбызның сөйләм теле ярлы, күбесенең теле русча ачыла дисәк тә була. Балалар арасында китап укучылар аз. Бу проблемалар киң җәмәгатьчелекне борчый бүген. Шул исәптән китапханәчеләрне дә, алар балаларны китап укуга кызыксындыруның, матур әдәбиятка мәхәббәт уятуның төрле юлларын эзли. Балаларга без бик кызыклы чаралар үткәрәбез.
Төрле уен алымнары, методлар кулланып, менә бүгенге көндә аларны китапханәгә җәлеп итү өстендә эшлибез. Шулай ук без күп кенә мәктәпләргә чыгышлар белән барабыз. Анда инде балалар белән сорау алышабыз, уй фикерләрне алышабыз. Әйе, тау Мөхәммәдкә килмәсә, Мөхәммәд үзе тауга барыр дигәндәй, китапханәчеләр әлегә мәктәпләргә йөри. Чөнки балалар китапханәгә килергә атлыгып тормый. Үзәк китапханәгә 2000-нән артык укучы язылган анысы. Ләкин аларның барысы да даими һәм күпләп китап укый дип булмый икән. Шуңа да китапханә хезмәткәрләре балаларны ныграк кызыксындыруда мәгълүмати коммуникацион технологиялар куллануны өстенлекле юнәлеш итеп куйган. Яшьләр, балалар яңа технологиялар белән бик яхшы таныш. Шуңа күрә инде мин үзем дә моңа кадәр кулланмаган алымнарны өйрәнеп, балаларны китапханәгә тарту өстендә эшлим. Һәм инде балалар чынлап та менә ул төрле эзләү уеннары, КВН кебек ярышларны бик яраталар. Аннан соң инде караоке оештырабыз, ул китап уку буенча, аерым бер музыка астында без шушындый сәнгатьле сөйләү буенча шундый төрле уеннар оештырабыз. Балалар бер-берсен үзләре бәялиләр. Фәһимә Гыйльманова үзенчәлекле балаларга аерым кайгырту дип исемләнгән Россия күләм конкурста да катнашкан һәм Россия президенты грантына лаек булган. Үзенчәлекле балалар өчен китапханәдә уңайлыклар тудыру өчен куллана торган булам шушы грантны. Бу инде миңа бик кирәк, чөнки минем күрше авылда гына коррекция мәктәбе бар. Миңа ул балаларны да китапханәгә тарту өчен бу бик кирәкле грант. Һәм мин моңа бик нык сөендем. Семинар киңәшмәдә катнашучыларга балалар белән эшләү тәҗрибәсе күрсәтелде. Яңа технологияларның исемнәре ят, формалары күп төрле булса да, максат бер: яшь буынны китапка җәлеп итү, әдәбиятка мәхәббәт уяту. Китапханәчеләрнең эшчәнлеген тагын да активлаштыру, һөнәри осталыгын арттыру максатында эшлекле тәкъдимнәр дә әйтелде сөйләшүдә. Һәр китапханә монда килеп, айгамы бер тапкыр шушы район өниләренә, укучыларына монда үз өлкәннәргә мероприятие үткәрергә кирәк. Беренчедән сезгә бу контроль булачак. Һәм икенчедән сезгә профессиональ дәрәҗәдә үсү өчен бер этәргеч булачак. Инде үзәк китапханәдә узган чараларга авыл китапханәчеләрен дә тарту, алар көче белән район күләм чаралар үткәрү бурычы бу өлкәдәге белгечләргә аерым җаваплылык өсти. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне сабак булсын тапшыруы көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. В жизни нас окружает много цифр. Мы с цифрами рождаемся, с цифрами растем, учимся, влюбляемся, растим детей. Иногда цифры нас огорчают, иногда заставляют сердиться, иногда приводят в отчаяние. Но есть цифры, которые приносят в каждую семью радость, мир и понимание. 8 800 2122. Детский телефон доверия. Цифры, которые могут вам помочь. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного.
Бик күпләр яшь гомерләрен хәмер сүреме астында үткәрә. Дөньяның матурлыгын күреп яшисе урында алар өстенлекне алкоголле эчемлекләргә бирә. Ул вакытта гаилә дә, балалар да, эш урыны да артка планга күчә. Мин Олда мин самогон içtik. Öyle içtik. Больницаға барсаң шыға мısың? Шыға, конечно, шыға. Газелде ақшашыма болған кіре ипотека тұр. Вот, bütün yaşlar şu. Неге іше бересің енді? Бүгін қойттым. İkisi ішке. İşke içtim өзім біліп тұрасың. Қонқада шығасы келі. Исереккә диңгез тубыктан диюләре хактыр. Алкоголле эчемлекләр кулланып, дөньяларын онытып, машина руле артына утырганнар үзләренең маҗараларының ахыры турында бөтенләй уйлап та карамыйлар. Даи хезмәткәрләре туктаткач кына аларның иртәгә эшкә барасылары, өйләрендә гаиләләре, балалары көтеп торулары исләренә төшә. Осылнан бесен, дурак. Хотя бы қана қайтығар, потом қана. Хотя потом қана. Еніңдерге етесің енді, мен сені жібермін, сені есіріп келшіліктің. Аны міне шуша еврлерін ойлап бітіргенше бейді. Биылғы сыйылға шыққаштың 5 кішіміз ұрын артында есіркәлер құқарланды. Олардың ішлері сұлта азатылды. Даи инспекторлары әледән-әле исерек килеш эләккән шоферларның ришвәт биреп, закон алдында җавап бирүдән котылырга теләүләре турында хәбәр итә. Хәмер белән томаланган аңнары бу гамәлнең инде зур җинаять булуын аңлап бетерми күрәсең. Вот икisi эшкә ала берсә, сез мәхрүм итмәсәгез, икisi уже эшкә төшәсез. Үріп қараға предлагать етем, башқаша вариант жоқ бит. Ben şaşa bu. Okşan sıyıra beni istatip şuttu. İkimiz de gideriz. Sen getirmek gidersin, getirmek gidersin. Ben işit bulasam. Ben şuna örüp parayım. Бесполезно. Общалısın. Конкретно. Ben sana örüp parayım. Sen ama kullansa ben sana örüp pararız. Öyle şeyler, şu yurtuşlar var. Bu türlü sebepler yatalarında. Koy verse simyada şimdi bir şökülüşü de şuna şak bitken binde. Koy versində Batымен торашу шып кеттікті, қой берсе бала шырлағаны шуға шыққаны дейушер де бар енді, ақша притлага дейушер де бар енді. Біз енді өзіміздің ішінішіміз, протокол түзіміз де енді, бір күтме түзігін әшім, сұтқа жіберез материалына. Закон таләпләренең катгый, штраф суммаларының саллы булуы гына бер хәл. Исерек шоферларның ваемсызлыгы нәтиҗәсендә фаҗигаләр дә шактый еш теркәлеп тора. Менә бу исерек шоферны даи инспекторлары Мәлләтамак авылы янында тоткарлады. Юл өслегеннән очып диярлек барган машина ахыр чиктә түзмәде, көрткә төшеп утырды. 180 белән чаптыңмы? Артында кеше юкмы? Кая бараң син? Білем мен үстімдегі қай шықтың сен түн ортасында? Көп ме іштің бүгін? Ben неге шықтың сен? Еде машинаға. Шоферның исерек хәлдә булуын инспекторлар алкотестер ярдәмендә ачыклый. Руль артында кеше булган нәтиҗәләр белән килешмәгәндә, тикшерү район үзәк хастаханәсенең ашыгыч ярдәм бүлегендә кабаттан үткәрелә. Сишәмбе көнге рейд вакытында 3 машина йөртүченең иминiyet полисы булмавы, тагын өчесенең куркынычсызлык каешын такмый йөрүе ачыкланды. 2 шоферның машина тәрәзәләреннән тонировка салдырылды. 4 йөртүче штрафын вакытында түләмәгән өчен административ җаваплылыкка тартылды. Biz даими рәвештә рейдларга yol yürü kaidelerimiz buzuşlar boyunca reytlere çıkabız. Yol yürü kaideleri buzuşlar kimin bilsek de bula, özünüz görəsiz, televideniya hizmetkarları bilen her daim çıkıp turabız. Köbürəк indi bugün gündə günlər soğuk bulanğa deb aytırgan. Eminlik koyuşun takmaqçılar köbürək şuruy. Алар indi köbürək günə hatırlasanız полиция хезмәткәрләре күргән чиракта гына тага башлыйлар. Бу инде аларның үзләре өчен, аларның гомерләре, сәламәтлеге өчен кирәк икән онысыннары. Һава торышы тотырыксыз, юлларда игътибарлы булу кирәк. Җәяүлеләр киемдә яктылык кайтаргыч элементлар булу кирәклеге хакында да онытмасыннар иде. Спиртлы эчемлекләр кулланган хәлдә руль артына утыручыларны күрсәгез, 242 телефонына аноним рәвештә шалтыратып әйтә аласыз. Юләр кеше үзенең акыллы кеше башкаларның хаталарыннан сабак алып яши. Дөньясын онытып эчкән сәрхүшләр башкаларга сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.